Өфөлә Беренчеләр хәрәкәте төбәк оешмаһында остазлыкка багышлау сараһы үтте. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы Беренчеләр хәрәкәте төбәк оешмаһы рәисе урынбасары Заһид Гумаров. Һаумыгыз. Хәерле көн. Заһид, шулай итеп, Беренчеләр хәрәкәте ул безнең республикала ул тәүге ел гына эшләмәй. Эш ничек оештырылган, гомумән бу хәрәкәт ул нинди дә булса хәрәкәтте башлап ибәрү һәр вакыт еңел генә түгел, шулай бит. Яйга халындымы бит әле? Сынлап та үзе нимәдән башлап әйткән килә. Бүгенге көндә безнең яшьләребез һәм балалар өчен хөкүмәтебез тарафыннан Башкортстаныбызда һәм Бөек Рәсәйебездә бөтә уңайлыктар тудырылган. Менә шундай уңайлыктарның бере, шундай мөмкинлекләрнең бере ул бөтә Рәсәй балалар һәм яшьләр Беренчеләр хәрәкәте. Ул инде 2023 елдан Рәсәйебезнең бөтә субъектларында ла бик әүдем эшләп килә, һәм шулай ук безнең Башкортстаныбызда ла һәрбер районда безнең үзебезнең бүлексәбез бар, Өфөлә инде безнең региональ бүлек һәм районнарда безнең беренче бүлексәләрдә эшләп килә инде. Бүгенге көндә бөтә республика буенча безнең мәктәпләрдә, мәдәни оешмаларда һәм шулай ук яшьләр эшләре буенча комитет системаһында безнең бөтәһе 1635 беренче бүлексә бар. Был зур цифра дип әйтермен һәм ул цифралаганы эш тормый, был бүлексәләрдә безнең яшьләр тарафыннан бик әүдем эшләр алып барыла. Һез моны әйттегез, мәктәпләрдә генә түгел дип, мәдәни усактарда ла димәк. Мәдәни усактарда ла һәм шулай ук яшьләр эшләре буенча комитет эргәһендә булган учреждениеларда безнең беренче бүлексәләр бар. Гомумән, ни өчен бу сорауны ентекләп һорыйм, чөнки без гадәттә параллельләр менән сагыштырабыз. Совет усырының пионер оешма, шулай ук балалар һәм үсмерләр хәрәкәте сагыштыру шундай урынлымы? Әллә охшаш аермалыклар? Ниндидер кимәлдә урынлылыр дип уйлыйм. Безнең төп тема, төп идея әлбәттә шул Совет усырыннан килә. Әмма бүгенге көндә без заманнан бергә атлайбыз. Һәм безнең балаларыбызның һәм үсмерләребезнең карашы ул яңыса, заманнан бергә атланганга күрә бүгенге көндә яңы берекмә һәм яңа оешма, яңа хәрәкәт дип әйтермен. Ничек һуң бу яңа берекмәгә, оешмага балалар, үсмерләр әүдем кушыламы? Бүгенге көндә безнең бөтә Рәсәй буенча 10 миллиондан ашу балалар оешмага кушылган. Һәм уларның арасында инде остазлар да бар. Бу зур цифра дип әйтермен һәм Башкортстанда инде менә былтыргы елда статистика килгәндә 300 мең ашу бала безнең сараларда әүдем катнашты. Безнең хәрәкәткә кушылу өчен бу движение сайтында безнең хәрәкәткә кушылу өчен бу движение сайтында теркәлергә һәм инде безнең төрле сараларда катнашырга мөмкин. Катнашучылар безнең 6 яшьтән 25 яшькә хәтлем. 6 яшьтән кабул итәбез. 6 яшьтән кабул итәбез. Онда инде безнең студентлар да инә, һәм шулай ук эшләп йөрүче яшьләр да инә ала, улар катнашучы була ала. Әйтергә кирәк, 25 яшьтән өлкән дәрәҗәләрбез калдырмайбыз. Улар бездә остаз буларак ярдәм итеп, ашы балаларга ярдәм итеп, бездә хәрәкәттә катнаша ала. Бuna төп темага килеп еттек. Остазлыкка багышлау үтте Өфөлә. Һәм бuna кем ул остаз дигән сорауга улар җавап эзләйек. Улар тәүге елларда ошо хәрәкәттә булып, инде яше үткән яшьләребезме, әллә башкалармы, гомумән ничек хәйләп ала? Остаз ул иң беренче әлбәттә бала өчен алдынгы карашлы булган, аларның һәр вакыт янында булган, ярдәм итеп торысы. Иң беренче рәттә ул әлбәттә кеше буларак та ул педагог дип әйтермен. Чөнки безнең бүлексәләр күбенчә алар мәктәпләрдә һәм ошо педагогтар менән директор урынбасарлары менән бергә онда һәркем остаз булып, күбенчә инде безнең ошо мәктәпләрдә остазлык бик әүдем үсешкән. Улар ярдәм итеп, бүгенге көндә улар менән янәшә бергә бара. Шуны файдаланып әйтермен, уларга зур рәхмәт. Улар теге җәмәгать башлангычларында безнең укучыларга, безнең беренчеләргә дип әйтәйек, ярдәм итәләр һәм улар менән төрле сараларда әүдем катнашалар. Шулай әйтеп үтәргә кирәк, беренчеләр хәрәкәтендә безнең остазлар өчен дә аерым тректар бар, аерым саралар бар. Һәм беренчеләр хәрәкәте секторында безнең родные любимые дип аталган оешма бар. Онда инде безнең гаиләләр катнаша ала. Безнең март агында ошо родные любимые проекты секторында Өфөлә зур форум көтелә.
Саралар байтак кына икән үткәрелә тимәк. Ысынлап та саралар бик күп һәм беренчеләр хәрәкәте ул иң беренче безнең балалар өчен ул мөмкинселек дип әйтермен. Үз-үзеңне кеше итеп тәрбияләү, ысын мәгънәдә Россия гражданы булу. Шуның өчен, әгәр дә кем безнең саралар катнашырга теләй, ошо сайтта теркәлә, бу движение сайтында һәм үзе теләгән берәй сарага заявка бирә. Заявканы тултыру авыр түгел, онда үзең турында мәгълүмат язып, нимәгә ошо сарала катнашырга теләвеңне язып, күбесенчә шундай форматта инде улар белдерәләр һәм әгәр дә заявканы кабул итеп конкурс тарафыннан үтһә, безнең төрле Россия регионнарында, форумнарда һәм шулай ук башка конкурсларда, сараларда улар катнаша ала, без уларны Өфенән башка регионнарга һәм шулай ук башкалабыз Мәскәүгә лә ибәрәбез. Бына әйттегез, төбәктәрдә беренчел оешмалар эшләй дип. Бына хәзер конкурста катнашыр өчен тураннан-тура һеҙҙең үҙегеҙгә мөрәжәғәт итергә була. Ягъни беренчел звеноларга мөрәжәғәт итмәйенсә лә тураннан-тура үҙегеҙгә сығырға. Әлбиттә, безнең ишектәребез һәр вакыт асык, шуңа күрә мөмкин беренче бүлексәләргә лә мөрәжәғәт итәргә, әгәр дә үҙегеҙгә тагыла төплерәк мәгълүмат алабыз дисәгеҙ һәм безнең төркемдәр аша безгә мөрәжәғәт итә алаһығыҙ, без һеҙҙе һәр вакыт кабул итәргә һәм һеҙгә ярдәм итәргә, мәгълүмат бирергә әҙербеҙ. Һәм шулай ук безнең адрес буйынса ла килеп, анда безнең мәгълүматтар бар, безнең үҙебеҙҙең офисты ҡарап һәм ҡайҙа ул? Ул безнең проспект Октября 4 адресы буйынса бөтә булган уҡыусыларҙы, катнашырға теләүселәрҙе беҙ һәр ваҡыт көтөп ҡалабыҙ. Ғөмүмән алғанда безнең һәр ваҡыт бездә балалар, улар менән беҙ бергә эшләйбеҙ, киләләр. Беренселәр хәрәкәте сектарында шулай ук безнең медиа үҙәк тә бар. Медиа менән ҡыҙыҡһыныусы безнең балалар да һәр ваҡыт безнең менән бергә һәм ярҙам итеп эшләйҙәр инде. Балалар һәр ваҡыт күмәк, күптәр беҙҙә тинегеҙ, киләләр тинегеҙ. Тимәк, был балалар һәм үҫмерҙәр өсөн көтөлгән хәрәкәт ине. Балалар һәм үҫмерҙәр өсөн ысынлап та көтөп алынған хәрәкәт дип әйтәм. Ҙур рәхмәтлемен хөкүмәтебеҙгә шундай хәрәкәт өсөн, сөнки бына үҙем дә аңғарам, балаларҙа бына беҙгә тәүге килгәндән алып, бөгөнгө көндә улар ғөмүмән икенсе кеше. Улар үҙҙәрен төрлө яҡлап һынап ҡарай, кеше алдында нисек дөрөҫ сығыш яһарға, кеше алдында дөрөҫ сығыш яһарға һәм шулай ук үҙҙәренә яңы дуҫтар табалар. Улар сараларда йөрөп, ғөмүмән икенсе кешегә әйләнә, үҙгәрә. Үҫеш мөмкинлеге бар. Улар өсөн был иң беренсе тәүге рәттә профориентацион яҡтан да бик файҙалы, сөнки беҙ 12 йүнәлеш буйынса эшләйбеҙ. Унда ирекмәндәр хәрәкәте булһынмы, туған илде яратыу, беҙҙең мәғариф системаһы йәки мәҙәни экологияға ла бәйле йүнәлештәр бар. Һәр кем спорт, һәр кем үҙен ошо йүнәлештәрҙең һәр береһендә таба ала, йәки бер нисә йүнәлештә борыңға алып бара ала. Үҙен ҡыҙыҡһындырған йүнәлештәр буйынса үҫтерергә мөмкин була. Әлбиттә. Һеҙҙең сайтта бер мәғлүмәт күргәйнем, беренсел ойошмалар өсөн конкурс иғлан ителгән, ул 11 мартта йомғаҡлана тигәнһегеҙ. Тимәк, бына бөгөн һуңғы 10 март һуңғы ғариза тапшырыу көне. Ысынлап та беренсе бүлексәләр өсөн бөгөнгө көндә безнең федераль конкурс бара. Ул инде ошо беренсел бүлексәнең шарттарын яҡшыртыуға йүнәлтелгән. Былтырғы йылда тәүге тапҡыр үтте һәм беҙҙең Башҡортостандан бик күп ҡатнашыусылар булды һәм еңеүҙәр ҙә булды. Улар бөгөнгө көндә үҙҙәренең беренсе бүлексәләрен матур итеп эшләп бөттөләр, йыһазландырып бөттөләр дип әйтәйек. Тимәк, йыһазландырылыуға бирелә. Йыһазландырылыуға бирелә. Һәм бына быйылғы йылда ла тағы беҙ заявкалар көтәбеҙ. Бөгөнгө көндә инде беҙҙең 250-нән артыҡ заявка ҡабул ителгән Башҡортостан буйынса. Һәм бына бөгөнгө дә мәғлүмәт булды. Ошо конкурс 21 мартка хәтлем оҙайтыла. Мөмкинлек бар. Мөмкинлек бар. Һәр бер беренсе бүлексәне үҙебеҙҙең федераль конкурста ҡатнашырға саҡырабыҙ. Федераль конкурстарға килгәндә беҙҙең беренселәр хәрәкәтендә шулай ук грант алыу мөмкинселеге бар. Быйылғы йыл, 3-нче йыл рәттән беренселәр хәрәкәте федераль үҙәк гранттар тапшыра инде. Бында төрлө ойошмалар, мәктәптәр ҡатнаша ала, шулай ук индивидуаль предпринимателдәр ҡатнаша ала, беҙҙең колледждарыбыҙ, вуздарыбыҙ да ҡатнаша ала. Һәм шуныһы ҡыуаныслы, 3-нче йыл рәттән беҙ заявкалар буйынса ла һәм еңеүселәр исемлеге буйынса ла Башҡортостан Рәсәй кимәлендә ҙур еңеүҙәргә өлгәшә. Был беҙҙең өсөн ҙур ҡыуаныс. Тимәк, беҙҙең йәштәребеҙҙең инициативалары артҡандан арта, уларға ҡыҙыҡ һәм уларҙың ошо файҙалы эштәрен күберәк башҡарғы килә инде улар менән берлектә.
Әле гаризалар тулысынча тапшырылып бетте Әйе, грантка. бүгенге көндә гаризалар тапшырылып бетте. Һәр һөдемтәләр көтәбез. Һөдемтәләр көтәбез. 1 апрельдә һөдемтәләр буласак. Һәм әлбәттә яхшы һөдемтәләргә өметләнәбез. Нинди кызыклы проектларда мисалга китерә аласыз ошо гранттарга тормышка ашырылган? Гранттарга килгәндә инде безнең минең бәләкәй ватаным һәм минең бәләкәй илем дип аталган безнең былтыргы елда һәм элекке елда ул грант иңгәйне. Былтыргы елда инде уның тагы ла масштабы зурайды. Ул инде туган мәдәниятеңне белү өчен балаларга иң беренче викторина мәктәптәрдә, районнарда үткәрелә һәм ошо финалистларда артабан о Тархан безнең оешмаһы ошо финалистларда Өфөлә йыеп, регион ара кимәлдә үткәреп, еңүче команда Мәскәүгә барып сәяхәт итте инде. Ысынлап бу зур куаныч булды. Балалар бик әүдем катнашты, бөтә безнең районнардан катнашып, бик күп балалар үзебезнең конгресс холлында шундай мәртәбәле рәвештә һәрберенә матур бүләкләр алып, еңүче команда Мәскәү калаһына юлланып сәяхәт итеп кайтты. Былтыргы елда енгәннәрендә ошо организация, ошо оешма енгәндә былтыргы елда улар башка күрше төбәкләрдә лә өстәне, географияны киңәйтте. Бу яхшы практика дип уйлыйм. Бәлки бөтен илгә таралышлы, бәлки киләсәктә бөтен Рәсәй кимәлендә Башкортстандан сыккан проект матур эшләп китер дигән өметтәмен. Тагыла безнең проектларга килгәндә, безнең проектлар гомумән бик күп. Шуларның иң мөһимнәре турында әйтеп үткәм килә. Без Рәсәй гражданнары дип аталган матур проект бар. Онда инде 14 яшьлек безнең үсмерләр катнаша ала. Матур тантаналы рәвештә Рәсәй геройларынан һәм шулай билдәле җәмәгатьчеләрдән, билдәле җитәкчеләрдән без тәүге паспортты, тәүге Рәсәй гражданының паспортын балаларыбызга тантаналы рәвештә тапшырабыз. Истәлекле вакыйга. Күптәргә бу охшай һәм әлбәттә улар заявкалар калдыра безнең сайтта. Уларга паспорттан тыш шулай ук бәләкәй генә бүләктә каралган. Менә шундай улар үзләренә матур логотип менән төшерелгән значоктар һәм башка блокнот күп бүләкләр ала. Гомумән бына әйдәгез тамашачыларга әйтеп китәйек әле, был хәрәкәткә кушылыр өчен нимә эшләргә? Ниндидер талаптар бармы? Яхшы укырга, я башка. Юк, безнең хәрәкәткә кушылу өчен бернинди дә сик юк. Теләгән һәркем катнаша ала. Безнең хәрәкәт ул бөтә балалар, бөтә категориялы балалар өчен дип әйтермен. Ниндидер сиктәр юк. Иң мөһиме 6 яшьтән 25 яшькә хәтлем кабул итәбез инде. Тагы ла проекттар турында әйткәндә, бүгенге көндә безнең мәктәп этабы буенча Зарница 2.0 проекты бара. Ул инде хәзерге вакытта элекке Зарница түгел, ул яңа технологиялар менән һәркемнең үзенең вазифаһы бар балаларда. Алар катнашып, бүгенге көндә Башкортстаныбызда бик әүдем Зарница 2.0 конкурсы бара. Һәм еңүчеләрен без Алаберха инде Өфө калаһында парк патриотында йыеп, артабан инде безнең окружной этапка сыгалар. Окружной этаптан соң финал буласак. Шулай ук бүгенге көндә безнең школьная весна проекты бик әүдем эшләп бара инде. Бұл проекттарында балалар үзләренең талантларын күрсәтәләр һәм еңүчеләрне шулай ук айрым без Өфө калаһында региональ кимәлдә ясакбыз. Гомумән бик әүдем эшләй беренчеләр хәрәкәте эшләй бит. Әңгәмәгез өчен һезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, республиканың беренчеләр хәрәкәте турында төбәк оешмаһы рәисе урынбасары Заһид Умаров һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.